Прокурор предлагает начать без других свидетелей. Есть другие мнения? У стороны потерпевшей, у стороны защиты. Нет, не мелочи. Не возражаем. Значит, когда суд на месте установил, продолжит судебное заседание в отсутствии свидетелей, кто сегодня в суд не явился. Переходим к судебному следствию. Слово прокурору для краткого изложения обвинения. На 8 июля 2008 года Сахабутдинов после получения травмы поселка обратился за медицинской помощью в государственное автономное учреждение здравоохранения городская поликлиника номер 4 по имени На тот же день примерно. Статья первая. Беренче статья. Статья 223, часть первая. Изготовление огнестрельного оружия и боеприпасов. Коралы өчен ясалган өчен. Вину признаете по этой статье? Таныйсызмы? Әйе, таныйм, таныйм, ясадым. Признает, да? Так, подождите. Оружие он сделал, признает. А вот то, что он сделал, боеприпасы он признает или нет? Ә менә патроннарны үзен ясаган өчен таныйсызмы хәзер? Патроннар? Патроннарны магазиннан сатып алдым. Мин ясамадым патрон. Нет, я не делала. Вторая статья. Значит, тут написано в деле уголовном. Сахабутдинов, во-первых, незаконно приобрел. Сез аны законсыз алгансыз. Тут вообще вообще непонятно. А как он мог незаконно приобрести? Приобрести, сбыт. Если сам сделал. Сбыт. А? Тут еще Законсыз магазинда алырга нинди закон? Аны мин караган идем, анда пачка белән күп анда. Так. Паштучно То есть, сатып хорошо, алып давай так. Вот тут написано, Сахабутдинов незаконно приобрел, передал, кому непонятно, что передал, сбыл кому-то там, я не знаю. Нәрсә биргән? Менә шул мине Это он признает мне вот эти три признака? Магазин Не признает, да? Мужчина купил пачку целую. Я его, меня сразу, меня там, меня примещали, бирәсеңме? Ладно, потом расскажете. Ну, вот, Дальше, дальше. Так, значит, хранение оружия и боеприпасы признает? Коралны һәм патроннарны Аз таныйм, сакладым. Так, перевозка признает? Ул коралны монда алып килгәнсез. Әйе, әйе. Әйе. Потому что перевозил на автомобиль, например. Признает? Автомобильгә алып килмәдегезме? А? Машина алып килмәдегез бит сез аны. Или на поезде, или на чем? Поездда алып бармадыгыз бит сез аны мәсәлән. А как он привез? Это трос, бу трос ике өлештән тора. Менә моның буе уртадан киселә. Потом, он все-таки признает? Аның һәрберсе аеры-аеры корал түгел. Атып куймый аның белән. Ношение признает? Шуны җыярга кирәк. Ношение, ношение. Пока нет. Менә сез аны үзегез белән йөрткәнсез. Аны менә корал кебек йөрткәнсез. Сез аны таныйсызмы ул әйберне? Корал кебек, корал кебек йөрмәде. Мин аны пакетта йөрттем, менә икәү, аны җыярга кирәк. Мин аны менә кирәк вакытта гына җыйдым. Что, ношение даже не В качестве признает? оружия его не носил. А в качестве чего он носил? Он его как оружие не носил. Ну ладно, пока минус поставим. А ношение боеприпасов признает? Аңа боеприпаслар юк бар идеме юк? Боеприпас. Ношение боеприпасов признает? Патроннар. Ношение. Сез аны үзегез йөрттегезме? Патроннар, 5 штук патроннар бар иде. Бишәү. Аның берсен, икесен, өчесен атып караганда авылда иттем. Берсе Әйеме юкмы? Берсе калды шунда запас, берсе менә шул атылды инде. Мин үзем белгән әйберне дөресен сөйлим. Сахабутдинов, вы с собой патроны носили в кармане или нет? Менә сез Кесәгездә аны йөрттегезме? Үзегез белән теге йөргәндә йөрттегезме? Йөрттем, йөрттем, авылдан. Ладно. Ну, это в деревне. Так, дальше пошли. Значит, статья третья. У нас тут написано, что вы в период с 8 года по 13 год, да, Примерно. Өченче елга кадәр пытались убить, Железнова, үтермәкче направив свое ружье ему в грудь и нажав на крючок. Но не смогли этого сделать. Вот это признаете или нет? Монда төгәл сызыклар күп. Менә Он признает или нет? Нет, юк, сез аңлатыгыз, пожалуйста, ваша честь. Переводчик, вы объясните. Я перевод Погромче. Сигезенче елдан унөченче елга кадәр сез Железновны үтермәкче булгансыз. Җинаять эшен ясамакчы. Дөрес түгел, дөрес түгел. Сигезенче елдан Все, все. Не признает, да? Нет. дөрес түгел. Сигезенче елдан түгел сез. Не-не-не, а нет, может, он тогда хочет сказать год именно, да? Менә Железновтан Вообще до декабря 15 года вы пытались убить Железнова? Менә 15 елга кадәр сез Железновны тагын үтермәкче булган идегезме? Сезнең җинаять карар уйлагыз булган? Юк, алай түгел. Алай түгел. Менә Железнов, Железнов әфәндегә кергәч, ул мине кабул итмәгәч, аннан соң ничек ул мине чыгарды, сөйрәп чыгардылар аннан, мыскыл итеп. Менә шуннан соң күпме йөрдем әле, мин сөйләдем. То есть он это не признает? Ладно. Шуннан соң йөрдем, учакта Хорошо. үтермәкче юк ярым. И последняя статья. Он признает убийство Железнова? Железновны үтерүгә гаебегезне таныйсызмы? Таныйм анысын, таныйм. Шаһитның нәрсә әйткәнен аңладыгызмы? Аңламадым. Аңламадым. Дөресен әйтергә бирмисегез миңа. Нет. Юк, сез нәрсә әйткәнен аңладыгызмы? Хәзер сез сөйлисез. Аңламадым. Ну, говори. Не поняли, вы переводите. Нет, Пока он не поймет, мы будем ему это все объяснять. Он говорит, он не хочет понимать, потому что это неправда. Он А. понял, но он не хочет понимать, потому что это неправда. А так суть он А суть показания понял, да? Да, Правильно? да. Сорау сторон, пожалуйста. Дөрес түгел дип әйтмим, мин ишетмим аның сүзен. Менә мин сезгә Менә туктамагыз әле. Менә Железнов әфәнде машина белән килеп туктады. Показания не надо давать Сахабутдину. Аннары әйтерсез, аннары. Хәзер түгел. Ну, ишетмим мин аның сүзен. Менә Менә мин Ну, сезгә Айгөл- Менә мин сезгә аңлатканны аңладыгызмы сез нәрсә? аңламадым. Шаһит Железнов белән бергә килделәр, шул ук бер вакытта килделәр шифаханәгә. Железнов ишекне ачты. Шаһит кергәндә ату тавышын ишетте. Борылганда ул Железновның егылганын күрде. Ну, дөрес, дөрес булады, дөрес. Менә мин сезгә шуны аңлатам. Теперь понятно, да? Сорауларыгыз бармы? Шаһиткә карата сорауларыгыз бармы? Юк.